Инде Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бар. Кем үзенең диненә, мәчетләренә ярдәм иткән, менә бер гасырдан соң, 2 гасырдан соң да гына Аллаһ Тәгалә шушы изге кешеләребезне дип әйтәбез, Аллаһ Тәгалә улылый. Аларның зиратларын безнең куллар аркылы чистарттырып, каберлекләрен барлап, инде аларга менә без бүген ярдәм торабыз. Мәчет, икенче мәчетебездә имам булган Абдулхалик әт-Тунтәри, инде аның кабер ташына Алла рәхмәте. Без белмәгән кешеләр, Сочи шәһәрендә яшәүче 2 кардәшебез авылыбызга килеп, шушы ишан зираты белән кызыксынып, ишанның хезмәтләре белән кызыксынып, инде менә бүген ярдәм торабыз. Аларга кабер ташы куярга Аллаһтан рәхмәте булсын. Глава рассказал Московского района Сергей Дмитриевич, что у него в районе есть мечеть, область с одинаковой с мечетью. Показали место, где захоронен был один мешал, то есть ученый именно здесь, но в связи со временем камня уже не было. За это мы по согласованию с муфтиятом, с главой, попросили, чтобы дали нам возможность установить этот камень.